Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 4 октябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Туган як, ватан, туган җирнең кеше тормышындагы әһәмияте бәйләп бетергесез. Моны без барыбыз да яхшы аңлыйбыз һәм күп сөйлибез дә. Ләкин сөйләп кенә калу аз булыр. Туган төбәкнең узганын, бүгенгесен барлап, аның рухи байлыкларын, мәдәниятен, табигатын белү кирәктер. Тарихи туган якны өйрәнү нәкъ шушы өлкәдәге белемнәребезне арттырырга юнәлтелгән дә инде. Студиябызның бүгенге кунагы Саба районында укытучы булып эшләүче, төбәкне өйрәнүгә 40 ел гомерен багышланган Айдар Гарипов булыр. Хәерле көн, Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? 40 ел сез укытучылык эшендә хезмәт итәсез һәм 40 ел буена диярлек туган якның тарихын өйрәнәсез. Ни өчен бу һәрберебез өчен мөһим? Нәрсә әйтергә инде? Чынлап та океаннар, чишмәләрдән кыйшалган шикелле. Дөнья тарихы, ил тарихы да бит инде шушы авыл тарихларыннан, авылдагы, гомумән шәһәрдәге, башка төрле җирләрдәге вакыйгалардан җыйнала. Андагы шәхесләрнең тормышы, эшчәнлеге аша формалаша. Шуңа күрә инде мин моны мөһим дип саныйм инде. Менә шушы авыл тарихын үземнең кичкенә генә, мәсәлән, минем авылым кичкенә генә инде, 20 генә хуҗалыклы авыл булса да, шушы авылдан дагы дистәләрчә күренекле шәхесләр чыкканнар. Һәм алар бөтен дөнья тарихы, бөтен ил тарихы белән аваздаш. Бөтен тарихи вакыйгаларда алар катнашканнар, үзләреннән өлеш киткәннәр, үзләренең хезмәтләрен куйганнар. Менә бу сезнең тарих белән кызыксынуыгыз, эзләнүләр шушы китап нәтиҗәсе һәм ул менә бүген бездә стелдә монда. Монда Саба районының берничә авыл тарихы кергән. Әйе, бу шушы исемендән Чал тарихта Шыңар ягы дип атала. Ни өчен Шыңар ягы дип кенә куйдык? Шыңар авыл тарихына түгел, чөнки безнең Шыңар авыл советына керә инде берничә авыл. Анда Олы Шыңар, Кече Шыңар, Ыйыт, Чулпыш, Түлешкә һәм яңа авыллар кергәннәр. Кызганычка каршы 2 авыл инде моның әйтик инде беткән авыллардан санала. Шулай да алар турында да мәгълүматлар тупланды һәм шушы китапка бирелде. Менә Түлешкәне торгызу эше бара бүгенге көндә, юллар салына, анда газ да кергән инде. Бу авылда бер генә кеше озак еллар буе бер хуҗалык дип әйтәм, 10 елдан артык үзе генә яшәде. Бәлки бу авыл терелеп китәр дигән әле өмет тә бар. Әйе. Шуны да әйтергә кирәк, китап менә бу киреш биттә зур гына матур шигырь күрәбез. Һәм бу шигырьне сез үзегез иҗат иткәнсез. Җир ананың изге җире, Саба ягы. Синнән ямьле җирләр, айхай бармы тагын. Тарихта да син излесең, Саба иле. Мәңге яшә гасырларда туган җирем. Безнең яклар борынгыдан урман булган. Киек җанвар урманнарда мыжлап торган. Нигез ташын Шыңар бабай шунда салган, Шыңар исемен саклап хәзер авыл калган. Табигатьнең матурлыгы, болыннары, чишмәләрне, сый хөрмәтле урыннары, кешеләрне үзенә тарткан, сыендырган, Ыйыт, Чулпыш, Сабай миша буйлап нигез кырган. Тырыш халык урман кискән, көтү көткән, басуларда алар чәчкән икмәк үскән. Кырган алар елгасына тегермәнен, уйнап, җырлап күтәргәннәр күңелләрен. Төрле һөнәр серләренә төшенгәннәр, тегү белән кәсеп итеп көн күргәннәр, итек басып таналганнар тирә-якта, шәлләр бәйләп сатканалар бик юң хакка. Кызларының кулларыннан гөлләр тамган, сөлгеләрдә чәчәк булып, шул кулларның эзе калган. Авыл үскән, матурайган, йортлар аткан, яшь киленнәр шибәр таза бәби тапкан. Афәт чиргә бирешмичә бер булганнар. Авыр чакта бер-берсенә кул сузганнар. Шат күңелле җир кешесе яши монда. Эшкә уңган, бай шулай ук җырга, моңга. Бик матур, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Менә бу сез атап киткән авыллар һәм сез китап багышлап язган авылларда нинди шәхесләр үскәннәр, чыкканнар, танылганнар? Менә безнең бабаларыбыз бит инде үзләренең ир балаларына анда аукышы сыйфатларын күрергә теләп инде шундый батырлыкларын күрсәтергә теләп аларга аукышының исемнәрен куша торган булганнар. Бөркет дип анда Лачын дип. Менә Шыңкар дигән сүз дә шуннан килеп чыккан дип саныйбыз инде. Шыңар дигән сүз, шушы Шыңкар дигән сүз үзгәргәннән соң фонетик яктан үзгәреш кичергәннән шулай барлыкка килгән дип санала.
Тарихта Шыңарның балыкка килүе 1524 елларга барып таша. Күрәсез, бик борынгы авылларның берсе була инде ул. Каян беләбез дисәк, ул монда 2 кабер ташы сакланган бүгенге көндә. Аны галимнәр укыдылар. Чынлап та ул тарихи истәлекләргә кертелгән. Ул Шыңар авылының уртасында бүгенге көндә Тимершин Хамит абыйларның бакчасында калган инде хәзер. Менә шул 1524 елгы дата белән тора. Бу яктан карасак, аннан соң монда инде мәсәлән шәхесләргә килсәк билгеле. Мәсәлән, әйтәбез инде мәгарифкә тукталасы килә минем беренче үзем укытучы булгачыннан. Безнең якларда Габделмән Рахманколый дигән укытучы укыта. Ул үзе шушы Шыңар тумасы инде, балалык калын шушында үсә. Бик көчле укытучы. Чын мәгънәсендә методикалар язган үзе. Бүгенге көндә библиотекада анда аерым библиотекалардан китаплар сакланган. Һәм ул балаларга рус телендә белем бирү башлап җибәрә. Яңаша укыта башлый инде бу. Бу 19-нчы гасыр ахырына туры килә инде. Тәрҗемә эше белән шөгыльләнә. Әйтик, Пушкинның әсәрләрен тәрҗемә итә ул. Мен Горкийның әсәрләрен тәрҗемә итә инде. Менә шундый кеше белем ягыннан караган вакытта бик белемле учительская школа тамамлаган вакытта инде бик кешеләр сирәк булганнар дип әйтәсе килә инде. Нәсел дәвамчылары бармы бүгенге көндә? Нәсел дәвамчылары аларның менә Габделмән Рахманколыйның турында сөйләгән вакытта бу Яхиннар нәселе таша. Яхиннар безгә билгеле бит инде. Шулай Рөстәм Яхинанда, Мәрьям Рахманкулова җырчы инде әйтеп атаклы җырчы. Солтан Рахманколый аның малае. Ул нәрсә әйтәм, Тукайның дусты булган заманында. Шулай ук инде 17 яшеннән китаплар бастырган, перевод ясаган. Менә без инде әдәбиятта шуны күрәбез. Бик беренче бөтендөнья сугышы темасын яктыртучы кешеләрнең беренчесе шушы Солтан Рахманколый, ягъни Габделмән Рахманколыйның малае булып чыга инде. Мин аларның нәсел белән танышырга изләп тапырга тырыштым. Мин таптым мин аның оныгы дип әйтәм инде мин. Оныкчыгы буладыр инде әйтик бүгенге көндә. Казан шәһәрендә ул шулай ук музыка белгече булып эшли. Мәрьям Рахманкулова анда Габделмән Рахманколыйның кызы әйтик кызы ул педагогия университетында музыка факультетында узак еллар укыткан, бүгенге көндә мәрхүм инде. Менә шундый кеше. Яхиннар нәселе бик күп муллалар биргән. Безнең якларда әйтгәндә инде Шыңарда да, Чулпышта да, ике Шыңарда да Яхиннар нәселеннән чыккан муллалар булган. Намуслы кешеләр булганнар икән әйтелә инде. Һәм үзләре физик хезмәт белән шөгыльләнгәннәр, урындыклар ясаганнар, шундый парталар ясаганнар, үз хезмәтләр белән көн күргәннәр шулай ук. Аннан соң әйтәсе килә, менә мин әйтәм бит инде кичкенә генә Чулпыч авылында яшим. Анда 20 генә йорт булды инде моңа кадәр. Аллага шөкер, яңа йортлар салына. Бүгенге көндә район хакимияте булышлыгы белән әйтергә мөмкин анда. Менә шушыннан безнең патша шырында, патшалык иткән чорда димәк, икенче дума депутаты итеп Кәримулла Хәсәнов дигән кеше сайлана. Ул Башкортстанда эшли ул вакытта, укытучы булып йөри инде. Һәм менә ул думада бик ялкынлы татар мәгарифен үстерү буенча, мәгарифәтне үстерү буенча ялкынлы чыгышлар ясый. Без инде күптән мин кичкенә авылга чыннан теге читенсерәк тә буладыр йөридер инде. Безнең авылдан Ленин белән бергә укыган кеше бар дип әйтәләр иде. Кем икән дип аптырыйдыр шуңа. Кичкенә вакытта да инде әйтик, кем укый икән? Ленин бит безнең өчен ул вакытта зур, шундый күренекле шәхес инде шулай бит. Бу җитмәслек шикелле. Чынлап та шулай булган дип әйтә алмыйм. Менә думада чыгыш ясый ул, икенче дума депутаты итеп сайлана. Ул бигрәк тә дәүләт мәктәпләре оештырырга кирәклеген әйтә инде, бигрәк тә шушы милли мәктәпләр, татар мәктәпләре турында салып барыла. Һәм Трудовиклар партиясендә хезмәт куя ул. Беренче мәртәбә әйтик дума тарихында газета чыгара, оештыра бу кеше. Бүгенге көндә дә юк, андый газета чыккан иде, бердән-бер газетаны ябалар билгеле, патшага каршы чыккан өчен. Аннан соң думадан инде менә шушындый мәсьәләләрне күтәреп чыккан өчен кайбер депутатлар анда, каракыргычы депутатлар дип әйтәбез, Прышкевич дигән кеше бик каты кычкыра инде, нимәгә инде. Теге шәрә маңгайны мөнбәрдән куыгыз, трибунадан куып төшерергә кирәк. Урыс кешесе түгел бит инде. Шунда инде Кәримулла Хәсәнов, без шушында туган, без ирекле булсак, безнең тормышыбыз яхшы булса, без бер кая да китмибез, без шушында яшәргә тиешбез дип. Русча бик матур итеп җавап бирә.
Теге моңа каршы шундый ямьсез итеп кычкырган депутатларны куып чыгаралар, хәтта залдан куып чыгаралар. Шушының икенче көндә Тукайның бу газетта басылып чыга инде Кәлимулла Хасановның чыгышы. Һәм икенче көнне инде Тукайның "Китмәйбез" дигән шигыре. Менә шуның белән бәйле, шушының белән бәйле икән инде ул. Бу безгә инде таныш әйбер. Менә шундый кеше булган бездә һәм ни өчен Ленин белән бәйләдем бит әле без аны шулай бит. Ленинның 10нчы томында мин бу кеше турында эзләп таптым. Ул чынлап та Думаның эшчәнлеге бәя биргән, бигрәк тә Кәлимулла Хасановның эшчәнлеге турында инде шундый уңай яктан бәяләп киткән. Менә безнең Ленинда укыган кеше шушы булып чыкты. Нәгыйбә Сабирова дигән кеше. Кем ул Нәгыйбә Сабирова? Бу уже 30нчы елларда ук шушы китап бастыру эшендә эшли башлаган кеше бу. Муса Җәлил белән якыннан таныш булган кеше бу. Әйтик, инде сугыш башлангач Муса Җәлил сугышка китеп бара бит инде шулай. Сугыштан соң хәбәр килә бит Муса Җәлил сатылган икән дигән сүзләр инде. Шушы вакытта моңа бу вакытта ул Тел һәм тарих институтында эшләгән була Нәгыймә апа. Моңа китеп бирәләр шапырткана инде Муса Җәлилнең сугыштан кайткан шигырьләрен, мобит дәфтәрен. 46нчы ел була бу. Һәм әйтәләр инде, менә шушыны гарәпчәдән кириллицага күчереп бирсә, ул бик яхшы гарәпчәне белә торган була. Һәм инде бик инде теге башка кешеләргә күрсәтмәскә кушалар инде. Менә беренче булып Муса Җәлилнең мобит дәфтәрен гарәпчәдән кириллицага күчергән кеше безнең авыл кешесе булып чыга инде ул. Менә шундый шәхес дип әйтәм мин бу кешене шулай ук узак еллар шушы мәгариф системасында әйтик инде эшләгән кешеләрнең берсе дип әйтәм. Менә тарихи вакыйгалар никадәр бер-берсе белән бәйләнгән, шулай бит. Менә мин дә шуны аңлатырга теләдем. Мин менә кичкенә авылдан да димәк әйтәбез. Бүтән менә әйтик Муса Җәлил белән таныш булган кеше шулай бит име. Габдулла Тукай белән таныш булган кешеләр килеп чыктылар безгә. Мәсәлән, инде Ахунҗанов Хәмзә дигән кеше безнең кеше шыңардан чыккан кеше инде бу. Бу Ахунҗановлар нәсел ул күренекле нәсел. Алар арасында бик күп врачлар, атаклы профессорлар, әйтик, мед институтта укыткан кешеләр инде баралар арасында шундый. Ахунҗанов Хәмзә кайчандыр Кызыл Россиянең Кызыл Хаҗ җәмгыятенең хирургия бүлеген җитәкләгән кеше бу. Сугышка кадәр ук инде шушы институтны тәмамлаган һәм гыйльми дәрәҗәләр алган кеше бу. Сугыштан соң инде ул чит илләргә барып операция ясауны иштыра, Иранда була бу кеше. Шулай, аннан соң врачларның билим күтәрү институтының ректоры булган кеше бу. Беренчеләрдән булып, менә авылларга барып, инде операция ясауны иштыра. Ашы ярдәм системасын үзгәртүдә зур роль уйнаган кеше. Һәм хәтерләсәгез, безнең бит инде 60нчы елларда Хрущев вакытында Сталинның малае Казанда сөргендә була. Менә шушы бар ураларны врачлар күзәтеп торганнар, күзәткәннәр. Менә шушы врачларның күзәтүче врачларның җитәкчесе булган ул. Сталин малае белән таныш булган кеше булып чыга инде ул менә бер карагыз. Менә шушындый шәхес тә бар дип әйтәсе килә инде минем. Дәһшәтле сугыш еллары да сезнең китабыгызда урын алгандыр мөгаен. Менә безнең авыл советы буенча 600-дән кеше артыграк кеше сугышка киткән. 400-дән артыгы шуның әйләнеп кайта алмаган. Мин әйтеп китәргә телим инде барыбер менә Михаил Петрович Девятаевның хатыны. Ул чүпче авыл кешесе. Фәүзия апа инде. Алар озак еллар, димәк, безгә инде кайтып, авылда кунак булып китәләр иде. Алар туганнар исән булган вакытта. Менә бу гаиләдән шушы 4 кеше, 4 ир-егет сугышта һәлак булган. Менә бер кичкенә генә гаилә дип әйтик инде үзем шулай. Кичкенә авылның бер кешесе, бер гаиләсе 4 егетен югалта бу. Түлешкә авылы, менә ул әйттем, бер хуҗалык, анда 10 елдан артык яшәде. Закир Мөхәммәд дигән кеше, ул озак еллар, өлкән яшькә кадәр яшәде, Нижнекамскида яшәде ул соңрак. Ул шофер, озак еллар буе шофер булып эшләгән кеше, сугышка кадәр шофер булып эшләгән кеше, һәм сугышка машина белән җибәрәләр. 41нче елдан ул инде сугышка китеп бара. Полуторка белән. Иш машинасы шартлый моның. Аны берсе әйтик инде нигә салда елга чыккан вакытта шартлаталар. Үзе дә чак-чак кына берничә тапкыр үлемнән кала инде ул. Күп орденнар һәм медальләр белән бүләкләнгән кеше ул. Кайткан вакытта ул уже немец машинасы белән кайта. Һәм колхозда шушы немец машинасы белән әле озак еллар эшли. Бик күренекле шәхес, Ленин ордены белән бүләкләнгән шәхес инде бу. Әйтик, Мөхәммәд абыйның шундый язмышы.
Яхый абый Чулпычныкы шулай ук. 39 елда ук армияга киткән, шуның белән моның димәк сугышка килеп таша инде хәзер тормышы, язмышы дигәндәй. Исән сау кала сугышта артиллерист җиңү парадында катнашкан шәхес. 1941 елның октябрь айында хөкүмәт карары нигезендә Казан коймасы дигән корылма турында приказ чыга инде әйтик. Хөкүмәтнең. Әгәр дә инде бу алай-булай Мәскәүне калдырасы булса шулай бит. Яңа корылма булырга тиеш була инде. 300 км сузылырга тиеш була бу. Менә безнең әбиләр әйтик инде, яшь үсмер малайлар шушы Казан коймасы дип татыйлар аны. 300 артык километр сузылган бу. Шушы әйберләрне әйтик инде корылма жүзә катнашалар. Алар җылы-җылы сөйлиләр иде. Мәсәлән, Харинларның күбесе үлеп биттеләр Кызганычка каршы. Мин яшәк вакытта укыган мәктәпкә чакыра дип үзләрне. Нишәтеп алар бүрәнә үстерәгәннәр урманнан, нишәтеп димәген туң җирне казыганнар шулай бетендә. Нишәтеп димәк шушындый анда ныгытмалар ясаганнар, таныклар эчендә, пушка куялар эчендә ныгытмалар ясалган инде. Вот менә безнең авыл халкы күтәргән инде менә шушы әйберләр барысында. Менә шуны да сорап китәсем килә. Балаларда тарихка, туган якны өйрәнүгә ниндидер менә мәхәббәт уяту нәрсәдән тора? Укытучыдан торамы, балаларның үзләреннән торамы, ата-аналарыннан торамы? Ничә уйлыйсыз? Бөтенсендә бергә дип әйтергә була инде. Чынлап торып, Кызганычка каршы менә бүгенге көндә ул без инде район тарихын укытмыйбыз. Әзрәк менә алдагы елларда инде без анда берничә укытучы инде әйтик, район тарихы укыттык. Бергә бер дәрес факультеты биргәннәр иде. Аның программасы инде Саба тарих укытучылары эшләде инде. Аннан соң үзебез дә үзгәрттек, үзебез дә тулыландырып, үзебез дә әйтик китапта язылды район тарихы буенча. Һәм инде менә бу теге бердәм дәүләт имтиханнары килеп кергәченнән программага сыймый башлагачыннан инде район тарихы укытып кысылды дип әйтәбез инде. Әтиянең димәгендә үзенең нәселе турында белеп, шулай бит, алар турында аңлатып барсалар. Инде мәктәптә бер кадәр шәҗәрәләр белән эшләштек инде. Шул вакытта укытучының да, әйтик, ата-ананың да хезмәт нәтиҗәсендә мен мәхәббәтне уятырга мөмкин дип саныйм. Мен патриотлар булырга кирәк инде, үзебезнең авыллар иң беренче. Бигрәк тә читләргә караган вакытта үзебезнең авыллардагы тормышны яктырткан чиракта ул дөресрәк булыр дип саныйм. Безнең аны яхшырак булсак, безгә файдалырак булыр дип саныйм. Барыбыз өчен шулай инде. Айдар әфәнде, менә безнең очрашу укытучылар көне алдыннан уза. Сез укытучыларга нинди теләкләр җиткерер идегез? Укытучыларга барысына да исәнлек саулык теләр идем. Хезмәтләре җиңел түгел. Билгеле, бөтен кеше белә инде аны. Әйтик, тәрбия ягы да бар инде шулай бетеме. Кызганычка каршы бүгенге көндә мәсәлән, телевидение, монда телевидение утырсам да әйтәсе килә инде минем кинолар бик тәрбия яктан юк бит инде дөресен әйткән вакытта. Нишәп мин үзем дә гаҗәпләнәм инде аңа. Безнең үскән вакытта без чынлап торып, әйтик инде шагыйрьләрнең әсәрләрен, гомумән шундый патриотик киноларны истә калдыралар. Менә аларга шушындый авыр эшләрендә сәламәтлек телим инде, хезмәтләрендә уңышлар телим. Тыныч гаиләләрендә тынычлык булып, исән-сау, алга таба даган тәрбияше белән, укытушы белән шөгыльләнсеннәр иде. Бу матур теләкләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.